Өфө Ягулык энергетика колледжының Баймак филиалында хәрби патриотик адналык сиктерендә блокада икмәге акцияһы үтте. Һугыш осорындагы рецепт буенча агас унтагы, карагай кайрыһы, арыш онының көрпәһе кушып икмәк пешерелде. Студентлар касандыр бик күптәрде аслыктан юлып калган 125 грамм телемдән авыз итте. Бен карттар бигәр кавыр вакыты кырды. Бигәр кайын вакыт булган. Мен үземне картайым да шул бик ватан һугышына катнашты. Мен гел дә шуны уйлыйм, онытмыйм. Бу дәрестә мин белеп калдым, что икмәккә кагызды нимәгә кушмаганнар. Поднимите, пожалуйста, руку. Кто мог бы вот так поступить? То есть вы бы остались живыми за эти 25 грамм? Как вы думаете? Сарала тарихчы Айдар Мәҗитов студентларны үзенең шәхси музеенда һакланган солдат киеме, снарядтар, һугыш коралдары белән таныштырды. Ул студентларга каһарман полк командиры, данлыклы якташыбыз Исхак Идрисовтың хәрби юлы турында бәян итте. Сынлап та ошо эшләү дәверендә ялган экспонаттар аша шул ук вакытта хәрби тарихи тергеүчеләре менән булышып, шул мәгълүматлар аша укучыларда, студентларда ошо вакыйгаларды асалуыма бик шатмын. Укучылар сынлап та бик әүзем катнашалар, хоролар бирәләр һәм күренеп тора аларның йөзләрендә, күзләрендә Ленинград блокадаһы фаҗигаһын алар аңлайлар һәм йөрәкләре аша үткәрәләр. Бөек ватан һугышында ата-бабаларыбыз күрһәткән каһарманлыктарны без яшь буын онытырга тиеш түгелбез. Ошондай тәрбияви саралар иһә халык хәтерен яңыртып торасак. Алһау Абдулова, Рошания Рәхимова, Венерия Малетинов, Тимур Шәмиев, Яңлыктар, Баймак районы.